أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه أجمعين. Барча мактау данлаулар, хөрмәтләүләр, түбәнчелекләр Аллаһы Тәгаләгә генә тиешле. Без аны гына мактыйбыз, аннан гына ярдәм сорыйбыз, аннан гына ярлыкауны ялварабыз. Нәфселәребезнең бозыклыгыннан, гамәлләребезнең начарлыгыннан без Аллаһы Тәгаләгә сыенабыз. Кемне Раббыбыз үзенең киң рәхмәте белән туры юлга күндерсә, аны һичкем адаштырмас. Кемне Раббыбыз үзенең гаделлеге белән адаштырса, аны һичкем туры юлга күндермәс. Шаһитлек бирәм, чынлыкта Аллаһы Тәгаләдән башка һичбер гыйбадәт кылынырга лаеклы зат юк. Ялгыз ул, аның тиңдәше юк. Һәм шаһитлек бирәм Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям Аллаһы Тәгаләнең колы һәм илчесе икәнлегенә. Аңа, аның әһле бәйте, сәхабәләргә, табигыйннәргә һәм туры юлдан баручы барча мөэмин мөселманнарга Аллаһның сәламе, рәхмәте ва бәрәкәте булса иде. Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Аллаһ Раббыбыз Коръәндә әйтә: Валлаһу халакакум сумма ятаваффакум ва минкум ман юрадду иля арзалил умри ликей ла я'лама бa'да илмин шай'a инналлаһа алимун кадир. Аллаһ Тәгалә әйтә Нәхл сүрәсендә: Аллаһ сезне халык кылды, соңыннан сезне вафат кылыр гомерләрегезнең азагында. Сезнең арагыздан картлыкка ирешүчеләр бар. Алар электән белгән әйберләрен сабый чакларында бер нәрсә дә белмәгән кебек онытырлар. Дөреслектә, Аллаһ Тәгалә белүче, кодрәт иясе. Аның гыйлеме бөтен нәрсәне уратып ала. Һәм бәндәне янәдән шушы халәткә кайтаручы затның, әлбәттә, кешене үтергәннән соң кирдән тергезергә кодрәте җитә, ди. Картлык ул урап, картлык ул урап үтеп булмый торган Аллаһ Тәгаләнең кануны. Бәндә гомере эчендә төрле үсеш чорларын кичерә. Сабый чагын, үсмер чагын, яшь җилкенчәк чагын һәм өлгергән чорларын. Ләкин көннәрнең бер көнендә ул үзе, үзен, ул үзен картайганын, чал чәчен кипкәнлеген табыр. Ташып торган көч беткән, зиһен кимегән, сәламәтлек тә зәгыйфьләнгән. Аллаһ илчесе һәрвакыт мондый дога кыла торган булган. Әй Аллаһ, мине зәгыйфьлектән һәм куркудан, ялкаулыктан һәм саранлыктан һәм картлыкның акыл зәгыйфьлегеннән саклавыңны сорыйм, ди. Аллаһ илчесеннән Җәбраил алейһиссәлам кыямәт көненең билгеләре турында сорагач, пәйгамбәр саллаллаһу алейһи вә сәлләм шушылай дип әйтеп китә: "Ән тәлидәл әмәту раббатаһа" ди. Һәм кыямәт көнендә син күрерсең кол хатынның үзенең хуҗасын тудырганын, ди. Ягъни кешеләр башка кешеләргә генә түгел, хәтта үзенең ата-анасына карата да ихтирамлы булмас. Үзенең куллары кебек мөгамәлә кора башларлар алар белән. Югыйсә, зурларга хөрмәт белән карау, кечкенәләргә мәрхәмәтле булу җәмгыятьнең югары үсеш алганлыгын күрсәтүче билгеләр бит. Әнәс ибн Маликтән китерелә, бервакыт Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләмне күрергә дип бер карт кеше килде һәм кешеләр теләмичә генә урын бирделәр, ди. Расулуллаһ саллаллаһу алейһи вә сәлләм бу хәлне күргәч әйтте: Зурларны хөрмәтләмәгән, кечкенәләргә мәрхәмәтле булмаган, гыйлем ияләренең хакларын үтәмәүче бездән түгел, ди. Шулай ук Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи вә сәлләм әйтте: Зурларга тиешле хөрмәт күрсәтеп, алар турында кайгырткан кешегә, ул үзе картлыкка ирешкәч, Аллаһ аны кайгыртачак кешене җибәрер, ди. Ягъни бу дөньяда бер әйбер дә бушка гына үтми. Әлбәттә, һәрбер эшләгән изгелек яки начарлык ул киләчәктә инде безнең тормышта чагылачак. Бүгенге көннәр ничек соң? Әлеге вакыт хөрмәтле сәхабәләр яшәгән гасырлардан бик нык аерылып тора. Бүгенгесе көндә инде без бөтенебез, хәтта диндә булмаган кешеләр дә менә шушы әхлакның түбән төшүен ассызыклап китәләр. Бер мисал китереп китәсе килә. Белүебезчә, безнең мәчеттә инде күп еллар өшкерү бүлмәсе эшли. Һәм шушындый бер хәлне күрергә насыйп булды. Өч буын вәкиле килде. Бабасы, улы һәм оныгы. Болар инде дәваланырга дип киләләр, өшкерелергә дип. Бабасы иярткән инде оныгын да, үзенең улын да. Бабай кеше тыйнак кына итеп, өшкерү бүлмәсенең кайда икәнлеген, ничек керергә икәнлеген сорады. Һәм инде ашыкмый гына чишенә башлады. Моны күреп торган Чак кына инде төрткәләми генә алып кереп китте. Тавышын күтәрде һәм инде үзенең әтисен ашыктырды. Һәм инде тегесе башын иеп артларыннан ияреп кереп китте. Кызганычка каршы, мондый хәлләр безнең көндә гадәти хәлгә әйләнеп китте. Бер кешене дә аптыратмый да мондый хәлләр. Бу инде мөселман булган кешеләр арасында да шушындый хәлләр күзәтелүе, әлбәттә инде, күңелгә уңай булып ятмый. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлламның нашы алдагы хәдисе «Ән талидәл әмәту раббатаһа» һәм менә бу кыямәт көне алдыннан күрербез без үзенең хуҗасының, үзенең колының хуҗасын табуын. Менә шул мисалда да ул чагылып китә. Әгәр дә зурлар хата җибәрә калса, аларны төзәткәндә сүзләрне сайлап кына, хикмәт белән төзәтергә кирәк. Каты бәрелеп, аларны рәнҗетмәс өчен. Коръәндә Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да шундый күркәм мисал итеп Ибраһим галәйһиссәламны китерә. Аның әтисе Әзәр потларны ясаучы кеше була. Һәм инде ихластан инде шушы потларга табынып ята торган була. Ибраһим галәйһиссәлам Ның әтисенә ясаган дәгъватын Аллаһ Тәгалә безгә Мәрьям сүрәсендә язып бирә. Ибраһим галәйһиссәлам турында Аллаһ Тәгалә болай дип искә ала: "Вәзкур фил китаби Ибраһим, иннәһу кана сиддикан нәбийя." Әй Мөхәммәд, үз кавемеңә син Ибраһим кыйссасын сөйлә. Дөреслектә ул рас сүзле, туры эшле, олуг мәртәбәле пәйгамбәр булды. إذ قال لأبيه يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا. Һәм ул үзенең әтисенә әйтте: Әй әтием, нигә син ишетми, күрми торган, файда китерә алмый торган потларга табынасың? Дип. يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا. Әй әтием, хак дин, шәригать турында син белмәгән нәрсәләр миңа вахи булып иреште. Син миңа иярсәң, мин сине туры юлга китертермен. Я әбәти ла та'буди шайтан, инна шайтана кана лиррахмани асия. Әй әтием, шайтанга табынма. Дөреслектә шайтан рәхимле, шәфкатьле булган Аллаһ Тәгаләгә каршычы булды. يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا. Әй әтием, Аллаһка каршы шайтанга табынганың өчен газаплануда шул шайтан белән бергә булырсың дип куркам, дип әйтте. Әлбәттә инде әтисе бу сүзләргә риза булмады. Һәм Ибраһим алейһиссәламны ул: "Син безнең сүзгә каршасыңмыни, син безнең динебезгә каршасыңмыни? Болай эшләвеңне ташламасаң, без сине таш белән ыргытып куып җибәрербез", дип әйтте. Улына кисәтеп куйды. Һәм Ибраһим алейһиссәлам әтисе белән саубуллашканда да болай дип әйтте: "Калә сәламун алейк, сәәстәгъфиру ләкә рабби, иннәһу кана би хәфия." Сәлам сиңа, иминлек булсын сиңа, әтием. Мин Раббымнан синең өчен тәүфик сорармын. Дөреслектә, Раббым миңа миһербанлы, мәрхәмәтле, догамны кабул итүче булды, дип җавап кайтара. Шушы мисалда күргәнчә, бер дә Ибраһим алейһиссәлам әтисенә син мөшрик тә дип әйтми, син шайтанның иптәше дә дип әйтми, хикмәт белән, йомшаклык белән дингә өнди һәм аның менә бу хаталарын хикмәт белән күрсәтә. Ничек син, ди, үзе ишетми торган, файда китерми торган әйбергә мөрәҗәгать итә аласың соң, дип, менә шулай итеп йомшаклык белән генә күрсәтә. Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Чал чәчле мөселманга хөрмәт күрсәтү Аллаһ Тәгаләне бөекләү. Менә безнең инде еш кына вәгазьләрдә дә әйтелеп китә, намаз башларында да әйтелеп китә. Билгеле булганча, шәригатьтә ирләр өчен намаздагы беренче саф иң хәерле саф. Әлбәттә инде берәүнең дә шушы савапны ычкындырасы, шушы саваптан мәхрүм каласы килми. Ләкин кайвакытта менә шушы савап эшлибез дип, без киресенчә гөнаһка керергә мөмкинбез. Карт кешеләрне, хөрмәтле булган аксакалларны шушы рәтләрдән этеп чыгарып, без Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә түгел, киресенчә аның ачуына юлыгырга мөмкинбез. Һәм шушы әгәр дә без инде аны еш әйтелеп китә, әгәр дә без аларга бүген юл бирсәк, иншалла, без картлыкка ирешкән очракта безгә дә яшьләр урын бирерләр һәм безгә дә хөрмәтен күрсәтерләр. Чөнки Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм инде менә шушы үзеңә теләгәнне, кардәшеңә теләүне иман белән бәйләде. Ла юмину ахадукум Сезнең берегезнең дә иманы камил булмас, хәтта үзенә, хәтта кардәшенә үзенә теләгәнне теләгәнче, ди. Һәм менә шушы безнең гомумән менә шушы кагыйдә бөтен әхлакның инде төбе булып тора. Үзеңә теләгәнне кардәшеңә теләү. Эгоист булмау. Һәм инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм аны күрүебезчә иман белән бәйләп китте. Ибн Гумардан радиаллаһу анһумадан китерелгән хәдистә Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтә: "Мин төштә үземне мисвак кулланган хәлдә күрдем", ди. Минем яныма ике кеше килде. Берсе өлкәнрәк иде. Мин аларга мисвакны тәкъдим иттем. Һәм миңа әйтелде, өлкәнрәгеннән башла, дип. Ягъни шушы Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва сәлләмнең төшендә Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә инде Аллаһ Тәгалә нәсыйхәт ясый һәм шуның белән бөтен мөселманнарга нәсыйхәт ясый. Өлкәнрәк кешедән башлау, өлкәнрәк кешегә күбрәк хөрмәтне күрсәтү тиешлеген. Мәккәне Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм Мәккәне яулап алган елны Әбу Бәкр радиаллаһу анһу үзенең әле ул вакытта мөшрик булган атасы Әбу Кухафаны ияртеп Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм янына килә. Әтисе ислам динен кабул итсен өчен. Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва сәлләм Әбу Бәкр радиаллаһу анһуны тәнкыйтьләп китә. Ул әйтә, шелтәләп, син бу аксакалны борчып тормасаң да булыр иде бит инде, мин аның янына үзем барган булыр идем, ди. Һәм Әбу Бәкр җавап итеп, аның синең янына килүе яхшырактыр, дип җавап бирде. Бу мисалларда без Аллаһ илчесенең өлкәннәргә күрсәткән игътибарын күрәбез. Мөселман җәмгыять, мөселман җәмгыятендә өлкәннәрне хөрмәтлиләр, аларның киңәшләренә колак салалар. Һәм инде өлкәннәрнең урынын Аллаһ Раббыбыз биек итеп өстә яратты һәм инде безгә шушыны өлкәннәрнең урынын, өлкәннәргә хөрмәтне күрсәтү тиешле булып тора. Ислам призывает и учит людей уважению старших, выказывая им должный почет и уважение. И запрещено доставлять им вред или выказывать перед ними свое превосходство. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: не из, не из нас те, кто не выказывает милости нашим молодым и не уважает наших старших. Неважно, по какой причине некоторые люди не соблюдают это правило. По причине незнания, по причине отсутствия хороших манер или еще по какой-либо причине. Но ясно одно, необходимо постоянное напоминание о таком важном вопросе в исламе, как выказывание должного уважения и почета к старшим. Пророк, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: тому, кто оказывал должный почет и заботился о старших, Аллах пошлет ему того, кто будет заботиться о нем самом в старости. Когда человек выказывает уважение к старшим, тем самым он выказывает уважение к Аллаху. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: выказывать уважение по отношению к седому мусульманину является возвеличиванием Аллаха. У старейшин большой жизненный опыт и знания, накопленные на протяжении многих лет. В своих действиях они руководствуются этим знанием. И если в своих отношениях и взаимодействиях вы будете советоваться с ними, то это не только выказывание хороших манер с вашей стороны, но и та мудрость, влияние которой вы обнаружите на ваших делах и решениях. И вы обретете благословение своей жизни. Правильно по исламской этике будет всегда ставить впереди старших и начинать после них. Когда вы приступаете к еде и питью, дожидаться их, пропускать их вперед на входе или выходе и уделять им те места, которые им удобны и которого они заслуживают, учитывая их возраст и жизненный опыт. Посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, сказал: относитесь к людям так, как к ним подобает относиться. Аллаһ Раббыбыз һәрбарчаларыбызга да ныклы иман, тәүфыйк, һидаять, истикамәт бирсен. Һәм менә шушы нәсыйхәтләрдән файда алып, Аллаһның рәхмәтенә ирешергә насыйп әйләсен. وأقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين إنه هو الغفور